Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Хәерле кич, Вадим Борисович дип әйтик әле, иң зур авырлыктагы Татарстанның халык артисты буларак. Вадим, бик зур рәхмәт инде. Зөһрә ханымнан да матур дип әйтеп булмас. Чын, син чыннан да без эшлисе эшләрне матур итеп менә тамашачыларга җиткердең. Бездә халык җырларын җырларга кирәк иде. Менә син чыннан да шоу түгел, концерт программасы белән матур итеп чыгыш ясыйсың. Аннан соң бит әле синең иртәгә дә шушында концерт була бит, әйме? Безнең иртәгә Татарстан һәм Россиянең атказанган артисты, Татарстанның халык артисты Салават Зәкиевичның туган көне, хөрмәтле тамашачылар, менә әле мин инде дә сезгә дә килә, бу соңгы бер 15-20 елда Салават Зәкиевичны Башкортстанга җибәреп, Казан уртасында концерт куючы җырчы юк иде әле. Нинди тәҗрибәлек. Уңышлар сиңа, Вадим. Рәхмәт, Рөстәм абый. Рөстәм Закиров.